Вальтер Скотт. Walter Scott. Дэвид Бекхэм. David Beckham. Шекспир. Shakespeare. Кира Найтли. Keira Knightley. That's good. Сэр. Sir? Тыңлайм, сэр. Yes, sir. Қалып тапшыру башлана мәлу? Is it starting already? Башлана? Башлана? Сен құлақларың белән яратасың күбрәк. Тордың, уяндың, үзең белән сөйләш. Әни, менә әйтәле, ни өчен төнлә ашарга ярамагач, ул суыткычның уты яна. Biz bu kadar derecede yok kızdırmadık. Two kişkine birds utteralar on the wall. Теге укулеледа уйнаучы мала дип язып куйган үзе. Ә мин инглизчә яхшы белүче дип тә өстәлдем. Ә бүгенге калеп тапшырудан соң сездә дә берәр төрле фикер тумыйча калмас. Бүген бездә кунакта Булат Шәймиев. Булат Шәйми. Дөньяга татар теле, татар мәдәниятен танытырга омтылучы. Һәм бу эшкә керешкән дә инде Булат. Мәсәлән, хәзер Изи Татар проектын эшли. Аны караган кеше татар телендә шомарта, инглиз теле белән дә таныша. Булат үзе университетта алман һәм инглиз телләрен өйрәнә. Шул арада инглиз танышларын татар мәдәнияте белән дә кызыксындырырга өлгерә. Әле укулеледа уйнап, тараф бенд төркемендә җырлый да. Ә инглизчәне су урынына эчә. Сорауларга күчкәнче мин бер җыр тыңлап китәргә тәкъдим итәм. Хәерле иртә, радиодагы сәлам, кемендер, кайдадыр, кәефләрен күтәргән. Электрон тартмалары инде шартлы язган. Күпме эш көтә сине, яуян, Казан. Bu şehir durmuşumda kollata, şakir uyata şehri harita, Kazanım değeridir yaka, teger yakın başkına kına kamyonda. Bu şehir durmuşumda kollata, şakir uyata şehri harita, Kazanım değeridir yaka, teger yakın başkına kına kamyonda. Булат, кашаннан син шулай җырлый башладың әле? Кашан ул менә шул син гомумән үзең инглиз теле буенча һәм алман теле буенча укыйсың, әйме? Мен ике тел минем институтта укыйм инде, ике телне димәк. Җырлый башлавым инде мәктәп елларында башлангандыр. Әнием минем музыка укытучысы, ул безне төрле бәйгеләрдә катнаштыра иде. Һәм шул сәләтемне югалтырга теләмичә мин канал булдырдым һәм шунда үземне яздыра башладым инде. Каверлар инде. Каверлар яздырдым инде. Кашан укулеле Укулеле кемнән күреп алдың, кашан алдың? Укулелене мин шулай ук институтта укыганда безнең бер ансамбль булды. Анда миңа укулеле эләкмәде анда, тик мин күреп алып, үзендә булдырасым килде. Һәм миңа төркемдәшләрем туган көнемә акча биреп аңа мин аны алдым икенче курста. Безнең шундый традиция бар инде институтта. Ә син гитарада уйныйсың бит инде? Гитарада уйнадым, башта гитарада уйнадым. Менә аларның кайсы укулеле күбрәк эше башладымы? Укулелега мин күчәргә булдым, чөнки татарча әлеге уен коралында җырлаучы кеше юк. Шуңа күрә миңа калса шундый үзенчәлекле. Оригиналь бу. Үзенчәлекле буласы килде, ничектер менә. Кабатланмас. Татар җырларына да шушы укулеле яңгырашын кертеп җибәрәсе килде. Йолдыз Миңнуллина уйнап йөри, әлбәттә ул сәхнәләргә чыкмый инде. Булат, сезне нәрсә белән шаккаттырып була? Нәрсәгә исегез китә? Яхшы юмор хисенә, бәлки. Шаккаттырып түгел инде, ул һәрвакыт күңелне күтәрә ничектер. Әгәр дә кешенең инглиз телендә сөйләшкәндә яхшы акцент була икән. Яхшы акцент. Бу мине шаккаттыра. Әгәр дә инглиз телен кеше өйрәнгән икән, әмма ул теге инглиз дә түгел, американ да түгел әйтгәндәйме, аның акценты яхшы икән. Ягъни акценты юк. Акценты юк дияргә була. Инглиз акцент. Инглиз акценты була икән, мин шаккатам инде. Бу ниндидер бетмәс мәхәббәт инде инглиз телендә. Бу телләргә мәхәббәт. Кеше шулай ук татар телендә комик сөйләшә икән һәм ниндидер шундый әдәби
білмеймін, сүзлер қолана һәм фразеологизмларға бай. Алайса сіз құлақларың белән яратасың күбрәк, мен бірінші чиратта. Көзге нәрсә ташлана инде. Яхшы стильдә киенгән кеше, әйтик, мәсәлән. Сиңа күчтеме инглиз стиле? Күчкән ахрысы? Бераз күчкәндер бәлки бүген шулайрак. Сиңа урман ошыймы бәлки ул? Ошатам, үз итәм инде, аны тагын шулай ук. Үзгәртә аламы дисеңме син, ничек тә булса кешенең? Менә телләр заугын үзгәртәме телләр? Шулайдыр бәлки, музыкададыр бәлки, шулай ук инглиз төркемнәрен ешрак тыңлый башладым дип әйтергә була инде. Һәм аңлап тыңлыйсың. Аңлап тыңлыйсың инде, әлбәттә. Аларның үзләрен тоту манералары кайчакта шундый алар бит инде бик polite, шундый нәрсәләр итәгатьле бит инде алар шундый. Тыйнак кына, кешегә бик игътибар итәләр инде аралашканда. Әйтик, алар белән аралашканда алар сиңа турысын бәреп әйтмәскә мөмкин инде. Инде төркемнәрне яратасың, инглиз төркемнәрен. Ну, Coldplay дип әйтик индеме? Булатның әлемдә Easy Tatar дигән проекты башланып киткән, күптән түгел дип аңладым. Хәзер шуннан кыскача гына өзек карап китик әле. 6-нчы сүз суыткыч. Холодильник дейинде тагын. Бу бит суыта. Димәк, суыткыч, мәсәлән. Тагын төнлә аша бирисең инде син малай актыга. Әни, менә әйт әле, ни өчен имә төнлә ашарга ярамагач, ул суыткычның уты яна? Булат, инглиз тел белән татар теленең охшаш чаклары. Син инде күпме өйрәнә шактый җыйгансыңдыр. Нинди охшаш чаклары бар татар теле белән инглиз теленең? Мен аларны элек ешрак, кемдер сизгәнмендер инде, өйрәнгән вакытта ничек чагыштыра идем авазларны, мәсәлән, татар кешесенә инглиз авазларын үзләштерергә җиңелрәктер дип инде. Теге акцентны яхшырак белергә була инде. Кайчакта тәрҗемә чагыша менә, теге сүзен сүзгә тәрҗемә чагыша кайчакта, теге мәгънәсе буенча инде. Хәтта рус теленә караганда да алар ничек шундый гармония дәйме? Сүзләр кыскарак бит инде, инглизчә татарча сүзләр шулдырак. Кандил диләр безгә, кандил. Candle. Шундай сүзләр. Менә бит кызык шундый нәрсәләр бар. Рус телендә юк ул, ә менә татар телендә һәм инглиз телендә бар. Булат, сәхнәдә кем белән җырлап карар идегез? Хыялның шикләре юк. Зүлә Камалов белән сарыйдым чыгыш. Үзебезнекеләрне карасак мобай белән әйтик. Әле яңа гына бик зур, бик куәтле эксперимент ясап алды. Булат менә тат культлапта. Миңа теге җанга рәхәт бирә шундый музыка белән шөгыльләнү, ничектер ансыз яшәп тә булмый кебек инде. Бәлки ул минем төп эшемә дә әверелер. Әлегә аңа вакыт әз бирәм дип шуңа күрә. Әмма ансыз тора алмыймдыр дип уйлыйм. Булат, син безнең шул кадәрле инглиз телен белүче оста, хәзер без шуны тикшереп карыйбыз, чынлыкта шулай микән ул? Монда татар сүзләре. Татар сүзләрен минем кайсылары үземә дә кызык, ничек тәрҗемә ителә икән инглиз теленә. Сине тыңлыйга әле шуннан сайлап алып. Демәк, мин берне сөйләп алам һәм тәрҗемә итәм. Тәрҗемә итәсең. Килмешәк, бәлки әйтергә булыр newcomer дип. Peri, monster. Monster. Monsterмы? Peri. Ничек тәрҗемә итәргә була тагын Перине? Monster була алмый, Пери матур була. Peri матур була? Пери матур була. Пери була, Пери. Peri? Peri. Аңладым, демәк, I got the drill. I got the drill then. Демәк, шулай гына тәрҗемә итәсең башында, калганнарында. Юк, белмим. Дилбегә. Дилбегә бу бик инглизләр өчен актуаль, алар бит атларны яраталар. Rain. Бу тегән кебек. Идарәйт дигән сүз кебек инде. Камыт. Clam. Камыт. Шишмә. Нәрсә? Ул була sauce дип әйтергә була, әйме? Sauce, әйме? Ягъни тагын бер сүз бар. Spring. Әмма турышканчык була, беләсеңме, ярамы сыйла? Oregano. Булат, безнең бит әле интернеттан да сораулар килә. Фәннур, булса бер-ике укып җибәр әле безгә. Әлбәттә бар. Булат Шаймиев, фамилияңның ярдәме тигәне булдымы? Юк дип әйтергә буладыр дип уйлыйм. Әмма аны бик җиңел истә калдыра. Дөресен әйткәндә, ул зур җаваплылык. Син Шаймиев икән, син бит үзеңне әйбәт тотырга тиешсең. Шулай бит инде. Кеше сине истә калдыра һәм син шундый фамилия
Sen derecesini düşürmez ketiyiş. Bu sıravını bana bergen sayın, aytırım if I had a penny for every time someone said that to me, I'd probably be a millionaire by now. Bu atayın demek, menen her sıragan sayın bana bir penny verseler, men de hazır milyoner bulur idim dep. İngiliz tilin yaratу nereden başlandı bir avul malayında? Bizning bir tuğan var, demek. Hamul tiller öğrenip, chet ellarda ishlab yuri. Ham aning bilan tanishgachdan men shunday ilhomlanib ketdim. Ani menga aytdi, "O'g'lim, men seni selating bor, o'rganib qaramaysizmi ingliz tilini?" deb endi. Shuni o'rganib, anar bizning o'qituvchimizdan endi yaxshi o'qitish edi. Avvalda aning bilan birga shug'ullanaylik, shulay. Ammo men o'zimning qiziqsini bo'lganiga ko'ra, men o'qitabanni davom etdim o'rganishni. Ham uni qiziq bo'ldi. Men necha yil davomida shu 8 sinfdan so'ng boshlandi bu mening demak. Siz şulay kişiler bu ingliz tilini öğrenip oturaydı. Ayy. Chunki avvalda anasa ishlarga endi. Oldu bütün şu inandı. İngiliz tilini öğrensen ne elbette. Кім соңыл Болат Жаймиев деп сұрарсыз сіз менен. Әмма мен өзім де білмеймін. Біз аның білән ұзақ түгілден таныштық. Мен аны бик аз білем. Ләкин қысқа уақыт арасында бик те дуслаштық, якынайдық деп әйтергә була. Нинди ул Болат Жаймиев Болат кім соңыл? Акыллы, шәфкатьле, сөйкемле, саф күңелле, ашык, игътибарлы. Эшчән, үз эшен яратучы, үз максатын белүче кеше. Аның аркада мин татарча күбрәк сөйләшә башладым. Без аның белән аралашканда я без татарча сөйләшәбез, я без инглизчә сөйләшәбез. Урысча сөйләшкәнебез бердә юк. Һәм мин аңа рәхмәт әйтәсем килә. Була без әле синең белән берәр кавер яздырырга тиеш идек. Очрашканга кадәр. Dilber. Nişik sen söyleşmeyeyim seninle bu işe de betesin mi? Nişik senin? Yok, bizden onun iştirizinde de şöyle kilip çıktı. Dilber o tatarşa bek motor söyleşe, komil söyleşe şu an göre. Siz birga okuyorsunuz mu? Biz yok, biz bilen tat kultlap da barışında tanıştık. O bek seretli jırşı kız şulay yok, jırlar yoza. Bik yaxşı dostlarың бар икән, сине авыр вакытта ташламый торган булар. Һәм хәтта синең бик авыр вакытларыңны телефонга төшереп, аны айлар буе шул үзенең телефонда саклаучы дусларың бар икән. Һәм алар шуның белән безнең белән дә бүлештеләр. Һәм без хәзер Булатның ничек алман телендә яхшы сөйләшүен күрә алачакбыз һәм аның университетта нинди энтузиазм белән укыганын карый алачакбыз. Рәхим итегез. Oh, guck mal, Papa kann auch tanzen. Ups, es geht nicht, Papa. Ich muss dich noch einmal zeigen, wie zu tanzen. Aşağı. Kolay bakayım. Enjiga rahmat. Alman tilində sən yoxlab oturmursan? Alman tilində yoxlab oturmayım. Amma Qaysı dərslərdə sən yoxlab tegəm. oturursan? Qaysı dərslər sənə qızıq түгел? Haytsam men anara bitni. Алайса сен не үшін yoxlab oturursan? Қызық булмаганга түгел бу нәрсәләр. Сен телендә кая йөрдең? Соңга кадәр бара дәресләр, беләсеңме? Сәгать 9-ларга кадәр укыйбыз без. Башка бер сәбәбе бар. Башка бер сәбәбе бар. Ул да булса видеолар төшерү һәм аларны төне буе монтажлап Мен утыру. карадым, мен менә үзем видеоларны монтажлаган кеше буларак әйтәм. Булат бик зур эш башкара ул. Анда хәтта менә шундый бак-бак кына нәрсәләрне уйлап, нидер кызыгыблар кертеп җибәрә ул. Минемчә, аны уйлап табырга кирәк беренчедән. Икенчедән аны эшләргә дә вакыт кирәк. Хәзер кулыгызда 20 миллион акчагыз булса, нишләр идегез алар белән? Сыйфатлы альбом яздырыр идем. Аңа фильм төшерер идем. Шулай Бетте шуннан акча. Шуның белән акча бетте, дуслар. Татарча альбом яздыруга кулланыр идем, бәлки. Һәм шулай үземнең проектларны үстерүгә инде. Менә шул equipment аларга. Инглиз телен җиңел генә өйрәнер өчен нишләргә кирәк? Бәлки ниндидер лайфхак белән бүлешерсез. Татар телен белергә кирәк. Бәлки. Җиңелрәк барсын өчен. Ну, авазлар бит охшаш әйтүемчә, һәм теге акцентыгыз яхшырак булачак. Татар телен өйрәнегез шуңа күрә. Башта татар теленнән инглиз теленә күчәс. Син көн саен аралашып торырга тиешсең. Үзең белән сөйләш. Үзең белән сөйләш. Тордыңмы? Үзең белән. Әйе.
Mesela эшлисең, менә мин моны эшлим әле, тегене эшлим әле дисең. Һәм шуны эшләгән вакытта синең башыңа теге белмәгән сүзең килеп чыга бит, ниме? Шуннан тәрҗемә итәсең, кулланасың. Көндәлек шуны кабатлыйсың, әйтик. Һәм янында инде янда булмаса ярар, интернетта аралаш кешем булса әйбәт инде шулай. Грамматиканы ятлауга гына кала ул кайчактаймы теге безнең мәктәпләрдә индеме? Менә ул грамматик үзләштерү өчен нәрсә эшләргә соң? Менә нинди методикасы бер кызыклырак бардыр, менә син интернеттан өйрәндем дидең. Фильмлар карыйдым инде мин, субтитрлар белән, ниме? Шуларны тәрҗемә итә, ниндидер таныш булмаган конструкция очрый да мин аны карыйм. Теге ничектер грамматиканы ятлап утырмыйм, мен очраган саен ничектер өйрәнә идем буга инде. Аннан бик яхшы китап бар, грамматик китабы, анда тәфсилләп аңлатылган һәм күнегүләре бар иде. Миңа калса аны грамматикадан өйрәнүне башламаса кирәктер, бәлки Сөйләшүдән ничектер. Мәсәлән, полиглот тапшыру бар бит инде, Дмитрий Петров. Менә аның системасы миңа калса бик кулай система. Инглиз телен тагын бер өйрәнү мөмкинлеге. Менә Булатның видеоларын карап барырга. Мәсәлән, татарча сленгны. Tatarcha slang It's number one, surprisingly. So you can read them here. So the first one is Tishik Bosh. Tishek Bosh. Tishik Bosh. Tishek Bosh. So this is literally translated as holy head. Head having holes. What do you think it might mean? Can I have like a category or is it just... I can give you like a sentence. Yeah, use it in a sentence. Go. You can say, why are you such a holy head? Like, is it forgetful? Yeah, how? Okay. Yes. I think giving me the context helps though. Okay. Okay. So like forgetful person, or you could say having a memory like a sieve. Sieve, yeah. Булат, син менә бер алыйын, чит илләр буенча сәяхәт итеп йөридергә, телләр белә дидең, ә син бик Британияга кашан җыйнасың? Кашанрак? Һәм менә анда баргачтың, иң беренче барып күрәсе килгән нәрсә синең? Минем теге сакчыларны күрәсе килә. Аларына барып, аларга бик якын килеп булды. Лондондагы, Westminster Palace-та торалар бит инде, саклап торалар сакчылар теге шундый. Башлыклы анда бер җиргә теге як-якка карамыйча туп-туры карап торалар андаймы. Һәм алар янына барып, татарча сөйләшеп карыйсың. Татарча сөйләшеп карыйсың, аңлатлар. Алар белән сөйләшәләр иде микән? Аларны селкетеп булыр икән татар теле. Янда менә кызык инде, аларны күрәсе килә, алар шундый селкемичә торалар инде. Тагын аннан кайтып китәсең. Ну, The Queen белән очрашырга инде. Безнең патша бикә белән әлбәттә аның кулын кысып, исәнләшеп, чәйләр эчеп бергә. Кая барасым килә? Мәтрүшкәләр кыстырып барсаң да була инде, мәтрүшкәләр татар чәе белән таныштырырсың. Әйе, әлбәттә. Татар чәе нәрсә икән белмидер әле королева. Татар телен таныту бит инде, дөньяга таныту дигән миссияны башкарырга телим мин шуңа күрә. Англиядан башлап җибәрсәм булады. Миңа Шотландия кызык, аларның акцентлары үзенчәлекле. Шундый миманда танышлар, бөтен Бөекбритания буенча танышлар бар дип әйтә алам мин һәм һәрберсенә кунакка барып килергә була. Анда синең инде бушка яшәтәчәкләр инде бушлай, акчасыз гына, әйме? Яңа танышларың. Хәзер шул танышны карап китик әле. Менә Булат танышы Чарльзны сабак алып кайтып, мунчаларга керткән дип, мунча керә дип язган инде, әмма ул мунча яктыргандыр сөйләгәндә. Мунча якканнан да кайтып Чарльз инглиз егете. Шуны карап китик әле. From the capital of Great Britain, London. Dublin, big Dublin. I can see the night in the day. Biz bugun ingliz korolem Патшасын. ingliz podshasi. Anasımız Angliya buqavarsa. Ey, bizga aytdi bushqa yashatam dedi Angliyada. Kira barmiz. Foto. Nang nishda qo'shib turibdim, shuni kun tura olmayman. And tartar's done with some chang chang, which is a change. Charles татар сарыкларына пишен ашыта. Charlie'га мунча яктырабыз. It's gone out. Just put it in there. Бүгінгі ешлерге дискотека кирәк. Хәзер китаплар, укыйлар сирәк. Клубларга җыелып, бергә баралар. Биеп яңа музыка, анда тынылар. Җыелар дискотекада бергә дуслар. Уйный бүгенге заманлы җырлар. Инглизләр һәм татарларның уртак яклары, охшаш яклары бармы? Менә син инглизләр белән шул кадәр аралашканнан соң инде нәрсә дип әйтә аласың? Мин бер охшаш якларын беләм. Алар шәй яраталар. Алар шәй яраталар, әйе. Булат, кайда ничек танышасың син ул инглизләр белән? Инглизләргә Татарстанда нәрсә ошый?
İngilizler mында укырга киләләр. Алар студентлар, минем танышларым күбрәк. Үзебезнең институтта танышайдым, аларны күреп алып, сөйләшә башлыйдым да һәм алар теге яхшы акцент ишеткәч инде инглиз дип уйлыйлар иде башта, теге үз итәләр иде инде. Һәм алар белән теге агатта баралашу җиңелрәк була. Татарстанда нәрсә ашаталар, ризыкны ашаталар, әлбәттә, эшпешмакны, гүбәдияне. Мәсәлән, әмма гүбәдияне ярата иде. Шәкшәкне барысы да ярата бетерми, теге баллырак дип әйтә кайчакта. Тагын нәрсәне яраталар. Гомумән Казанны шундый теге җыйнак кына, шундый нидер рәхәт шәһәр дип әйтәләр инде алар. Һәм монда кире дә кайталар хәтта теге башка шәһәргә күченеп киткәннән соң монда кунакка да киләләр. Татар милләте бу аларны кызыксындыра шулай ук. Теге башка ни бит инде башка мәдәният, аларга кызыгаларга әйтәләр инде менә шундый ике халык бергә торуларына шаккатабыз дип инде анда. Һәм мәдәниятләрен саклап калуларына шаккатабыз дип әйтәләр инде. Булат бит әле ул. İngilizlərə tatar җырларын ишеттерүче тыңлатучы кеше дә, кайсылары беренче тапкыр ишетә татар җырларын. Һәм хәзер мондый экспериментны синең белән эшләп карыйбыз Булат. Әмма татар җырлары шулай, әмма 90нчы еллар җырлары. Һәм син менә хәзер карыйбыз да һәрбисендә кыскача токтап алабыз, һәм син үзеңнең фикереңне җиткерәсең. Бәлки ул җырларны сиңа бик яхшы таныштыр инде. Һәм 3 номинациядә иң яхшыларын сайлап алырга кирәк булачак сиңа. Иң яхшы җыр, иң яхшы костюм һәм сәхнәдәге хәрәкәт. Бу 90нчы еллардагы хитлар кайсысы бүгенге көндә популяр булыр иде сезнең фикерегезчә? Сез дә фикерегезне җиткерә аласыз. İki söz белән генә. Ретро күренешләр, шундый кадрлар. Bu İlyas Valişah idi. İlyas Valişah. Дигән. Костюмнар искиткеч, хәрәкәтләр искиткеч, җыры искиткеч. Костюм, иң шәп костюм инде, даже шундый алтын костюмнан. Мондый жанр нигәдер миңа якын түгел, беләсезме, шундый теге мондый стильдәге бераз. Теге алдагы сәйбәтрәк иде. Зөлфәт Хаким. Зөлфәт Хаким. Искиткеч. Кием искиткеч, җыры искиткеч. Сүзләре матур юк? Башкару ничектер шундый. Европага якын дип әйтәбез. Ретро стиль хәзер популяр бит инде. Мен калса бу бүгенге көндә мондай киемнән чыгып, берәр шундый җыр башкарсалар, читер популяр булыр иде бәлки. Yok, biz bu kadar derecede yok kızdırmadık. Bulgar yigitler degan türküm idi bu? Bu ikisi bir türküm idi mi? Yaşak vakitleri ham. Yok, ikisi yok, alar iki jır şanday. İki jır şey mi? İskitkiş. İskitkiş. Kimgadir bu oşarga mümkün. Mınday boşkaru ham mınday jırlar. Bulsun, Tatarchada mınday jırlar bulsun deydi oğatta ba. Belki yaڭarak idi bir türküm.
yıllama yigit yıllama. Bu bit bəxtini, izlə bəxtini. Yok yıllama yigit yıllama. Buldu. Nima? Asıl Samimov bilen Asaf Valiyev. Qaysi sana eng ko'ngilga kirib qolgan qaysi bo'ldi? İlyas Valishah. Valishah harakat, Zulfat Hakim kiyim, ham tag'in eng yaxshi jir. Aytasiz birinchisini beramiz. Qaysi populyar bo'la olar edi mana bu 90-chi yillardagi jillardan qaysisi? Menimcha eng so'ngqisi Behiddin ijro bo'lar edi u. Sen shuni so'radingmi? Ayo. Kelajakka nendayroq planlar qurasiz? Tatar tilin o'stirishga tilayim, ani tag'inda tonitirga tilayim, yoshlarning aning bilan qiziqsinuvini tilayim, shunday zo'r tilagim menim. Ham shuning bilan bəyli planlar o'g'ataba shu izi tatarni o'stirib, tag'in boshqa proyektlarni o'stiruv endi mana işte bo'lsa o'zining proyekt ustida ishlaw tilagi zo'r endi menim. Ani kengaytasi keladi, bilasizmi? Auditoriyani kengaytasi keladi. Chunki hozirgi vaqtda biroz og'irroq, qiyinroq tatar auditoriyasini jiyu. Hozir Bulatni endi oxirdan jirlatamiz. Ekranda chiqashaq she'rlar. Ular ingliz she'rlari, ammo orasida tatar so'zlari da bor. Men tarjima etdim qoldir so'zlarni. Hozir senga inglizcha bo'lgan tatarchaga tarjima etib, tatarcha bo'lgan so'zlarni inglizcha etib jirlarga kerak bo'ladi. Boshladik. The snow yawa, the wind isar, jir is white, günü boyu and all night. Kichkina birds o'tiralar on the wall. Birsining ismi Peter and the other one is Paul. Fly away Peter, fly ushib ket Paul. Come back Peter, kira qayt Paul. Öğrenirişim ne degen kuni bu. Mana Wi-Fi sizga bizdan qalbdan Wi-Fi. Rahmat. Rahmat sen kelganing uchun Bulat. Rahmat sana Thank you very much. Thank you very much indeed. Görüşürüz. Sağ olun, bugunga qalb tamam. Bulat, менә бу инглизләр турында бик күп сөйләштек. Әмма синең аларның гадәтләрен үзең татып караганың бармы? Рәсем алар гел гафу итмәләр нигәдер. Sorry. Әмма син хәзер монда кешеләр белән сөйләшкәндә шулай гафу итәсеңме? Мәсәлән, кем янына килгәндә? Мин әйтмәскә тырышам. Мин әгәр дә менә сәбәбе булса гына гафу итәргә тырышам. Әмма алар менә гел әйтәләр аны нигәдер. Алар артык polite. Qalbni шулай инглизләрнең бер гырыф гадәтләре белән тәмамлык инглизчә китү дип атала. Менә без яшәп тордык һәм без Берлабыз да китәбез. Берлабыз да китәбез.